Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыруы. Мин Айдар Шаймарданов, әлеге тапшыруның алып баручысы. Бүген бездә кунакта көрәш буенча дөнья чемпионы, көрәш буенча һәм билбаулы көрәш буенча Россиянең спорт стасы, Лаеш районы советы аппараты җитәкчесе Азат Әнәс улы Нурмөхәммәтов. Хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез. Азат Әнәсович, рөхсәт итегез, иң элек сезне тәбрик итәргә туган көнегез белән. Сезгә 30 яшь тулды, әле шу араларда гына чын күңелдән сезгә бәхет, шатлык, гаилә тигезлеге, эшегездә зур уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Азат Әнәсович, очрашуыбызның сәбәбе юктан гына түгел. Менә шушы 30 ел гомерегездә сез инде мин белгәннән көрәшче буларак, фән кешесе буларак, шул вакытта итәгатьле әти, итәгатьле ир, тәрбияче, әз генә тормышыгызга күзәтү ясый әле. Әйе, дөрестән дә син әйтеп киттең көрәш дип. Инде мөмкин булса Айдар, мин сиңа син дип әйтәм, чөнки без үзебезне, бер-беребезне күптәннән беләбез. Инде көрәш каләмендә дә, инде бүтән җирдә дә. Телевизор өчен генә сез дип утырмабыз инде Азат. Шулай. Син әйтеп киттең көрәш дип, спортчы дип. 2000 еллардан бирле көрәш белән шөгыльләнә башладым. Инде шушы 30 елның 20 елын көрәш белән шөгыльләнеп уздырдым, Аллага шөкер. Шулай ук 2017 елда Теләче районы Олы Мәдрәсә авылының орта мәктәбен тәмамлап Казанга физик культура спорт факультетына, инде ул вакытта Татар дәүләт гуманитар педагогик университеты, шунда укырга кердем. Көрәш белән шул вакытта шөгыльләндем. 21 яшьтә өйләндем, улым туды. Шушы үзем кергән университетның читтән торып уку бүлегенә кереп, Казанның Акбарш көрәш сараенда эшли башладым. Укыдым, параллель рәвештә әле менә күптән түгел генә укып бетердем, соңгысын аспирантураны бетердем. Инде минем шушы периодым гаиләм, көрәш, иҗтимагый тормыш, гел үрелеп барды аларга. Һәм алар бөтенесе үрелеп барды. Әлбәттә, мин сине спортчы буларак та ачып бирәс килә тамашачыларга. Син бит ул спортта көрәшче генә түгел, көрәшче, фәлсәфәче дип йөртәләр. Аеруча авыр мизгелләр булдымы менә көндәшләрең арасында, аларны җиңү мәсьәләсендә, шөгыльләнү барышында шул турыда сөйләп кит әле. Әлбәттә, дөресен әйткәндә, көрәш инде ул үзе бер фәлсәфә, ул аны бит спорт төры дип кенә карап булмый. Ул безнең бөтен шушы авылдан чыккан, күбесенчә авылдан чыккан, инде безнең таза, көчле җегетләрне берләштереп тормышка әзерләү мәктәбе. Минем дөрестән дә көрәштә үзем көрәшче буларак та миңа эшләргә туры килде, җитәкче буларак та эшләргә туры килде, хөкемдар буларак та эшләргә туры килде. Инде кагыйдәләр караганда да үземнең фикеремне әйтә торган һәм инде фән ягыннан да көрәшне ачарга туры килде. Шуңа күрә инде мин бәлки көрәшкә әз генә бүтән төрле карыйсым килә торгандыр. Инде әлбәттә көрәштә авыр моментлар күп була. Ул иң беренче бүтән уңышның да асылы ул инде әзерләнү шулай бит. Әгәр дә инде көрәшкә килеп, инде җиңәм дип килсәң, ул булмый. Аның өчен башта әзерлек этабын узырга кирәк. Иң авыры шулдыр инде. Һәм иң татлысы да шул. Көрәшне көтү, аңа әзерләнү, үзенең көндәшләрен карау, барлау, аларны өйрәнү. Әлбәттә, инде көрәштә авыр моментлар. Ул менә урыс телендә әйтсәк, переломный моменты күп очракта. Үзеңнең көчле көндәшеңне, бер кайчан да атмаган көндәшеңне отып чыгу, ул инде икенче көрәшләрдә, икенче ярышларга да үзенең бер нигезен салып куя. Шуларның берсе турында әйтмәкче булам, әлбәттә инде дөнья чемпионаты. Мин сине истә калдырдым иң беренче чиратта. Кайдан дисең? Әлбәттә Татарстан яшьләр газетасы призына узган ярышлардан син анда җиңү яулаган. Ул минем иң беренче җиңүем, яшьләр арасында иң беренче һәм иң соңгы җиңүем булды. Чөнки минем 18 яшь тулыр вакыт җиткән иде инде. Соңгы ярышта җиңеп, Аллага шөкер, Россия беренчелегенә чыга алдым, анда утып чыга алдым. Аңа кадәр җиңүләр минем Татарстан уровенендә ул булмады. Әле шуның тагын бер әйтегендә бу инде син өлгереп, олы егет булып җитешкәч, дөнья чемпионатында катнашу һәм дөнья чемпионатында җиңү. Мин әле хәтерлим, синең ул көндәшең, без бит инде журналистлар булгач, кылак бөтен җирдә бар дигән кебек. Буны мин әлбәттә җиңәчәкмен. Моның өчен мин махсус әзерләндем дип, синең көндәшең сиңа әзерләнеп җирде. Ләкин син аны тиз арада эш итеп чыктың, аркасына салдың. Әйдәле син белән шушы яңалыкны тагын бер искә төшереп, шушы матур мизгелләрне карап узыйк әле. Өстәп әйтсәң буламы? Әлбәттә. Айдар, рәхмәт. Бу көрәшченең бу сүзләре инде ул шул көрәш көнлегенә туган
түгел иде. Без аның белән очраштык 2017 елда Дөнья кубогында финалда. Ул мине 2-0 утып бара иде. Шушы җегет. Мин бик авырлык белән генә җиңеп чыктым. Ул инде Билбау көрәш белән шөгыльләнә торган җегет. Шушы зур буйлы, сынлы җегет мине бедрога, үзем яраткан, үзем эшли торган бедрога алып салды. Шуңа күрә аңа әзерләнү, аның белән инде келәмдә генә түгел, крем кырыенда көндәшлек итү ул үзенә күрә бер принципиаль тарафка юнәлде. Кем турында сүз барганын карап узыйк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, дөнья чемпионатыннан бер мизгелне искә төшереп узыйк әле. Азат Нурмухаметов, Россия. Please welcome the wrestlers for the final bout of 70-kilogram category. The wrestler with the red belt, Abinson Ashurzoda, Tajikistan, and his opponent, Azat Nurmukhametov, Russia. Abinson Ashurzoda, Tajikistan'dan hem Azat Nurmukhametov. Azat Nurmukhametov qo'yan. Azat Nurmukhametov Kürşü Tilashi rayonidan Rossiyadan Agar Ruslar Tilashi yigitini olqishlab o'tirdik, kuch berib olgan o'zini. Ko'rib turasiz, finalga qatnab borayotgan bizning Azatimiz, endi hozir qarab turamiz, hamma kuch beramiz. Shulay qilib, kurash boshlanib ketdi. И кого берет Азатка? 2 балла борцу с зеленым кушаком. 2 points go to the wrestler with the green belt. Azat үшін meydan kilem yanında jo'natib o'tiradi. Rossiya jilma komandasining bosh treneri, Tataristonning o'tkazgan treneri Farid Shayxuddinov. Aytar 2 ball bilan bizning Farid Shayxuddinov является главным тренером сборной России. А пока идет борьба, другие борцы сломали реквизит. Белорусы сломали палку для разбива горшков. Qadrli do'stlar, ko'rib turasiz naqadar qo'ynar bor bizning Saman to'yimizning kurashi. Tag'in 2 ball oldi Nurmukhametov. Tag'in 2 ball. Shulay qilib 4-0 bo'lirga tegish. 2 балла борцу с зеленым кушаком, предупреждение борцу с красным кушаком. И в этой схватке побеждает и становится чемпионом мира Азат Нурмухаметов, Россия! Азат Нурмухаметов, Россия! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әңгәмәбезне дәвам итәбез. Исегезгә төшереп узам. Бездә кунакта Азат Әнәсулы Нурмухаметов. Азат, менә синең бу матур җиңүеңне җан ачышы белән рәхәтләнеп, шушы бөтен тәнең аша уздырган җиңүеңне күрдек. Андый мизгелләр синең күп булдымы тормышыңда? Әлбәттә күп булды. Инде кеше үскән саен шундый җиңүләр алып бара камилләшүгә. Бу инде авыл сабантуеннан башлана. Авыл сабантуенда көндәшеңне җиңеп чыгу, район беренчелеген оту, республикада ярышларда оту, республиканың официаль ярышларында оту, аларның һәрберсендә дә шундый алымнар, шундый көрәшләр алып барды. Бу дөнья чемпионатына килгәндә Айдар, монда инде Татарстан беренчелеген әйтергә кирәк. Ул иң көчле көрәшләр. Шунда безнең Татарстан беренчелегендә инде финалны әйткәндә юк, финалда Булат Гадершин, полуфиналда без Балташ егете Илнар Муллахматов белән көрәштек. Инде аңа кадәр көрәшкән ярыш инде ул минем переломный булгандыр. Көрәшү бу безнең Булат Юнусов белән көрәшү булды. Без 8 кеше калгач эләктек дип белән без ярты сәгатьтән артык көрәштек. Бер-беребезне беләбез, бер-беребезнең приемнарын аңлыйбыз, бер-беребезнең слабый моментларын аңлыйбыз. Шуңа күрә бу инде теге соңгы чиккә кадәр барды. Ләкин бәхет миңа елмайды. Бәхет Булатка елмайса, Булат дөнья чемпионы булган булыр иде, бәлки. Но аннан соң бүтән көрәшләрне тотса. Менә бу көрәшне мин әйтеп узырым. Аңлашылды. Азат, тагын көрәш темасын туктатып торыйк. Чөнки көрәш турында без синең белән бер тапшыруда җитмәйбезгә сөйләшә башласак, үзең беләсең бирә. Шулай безнең. Без дә Ансын келәмдә дөрес, ансын келәмдә сөйләшергә була. Шәрык клубы.
Менә синең тормышыңда бит әле көрәшче буларак кына түгел, син һәрвакытта да менә ниндидер иҗтимагый, җәмгыятькә файдалы эшләрдә дә йөрдең. Ул сәхнә өлкәсе булмасын, сәнгать өлкәсе булмасын. Менә Шәрык клубы сиңа ниндидер тормышыңа бер ям бирдеме, истәдеме, нәрсәдер сиңа алга барырга ярдәм иттеме шул турыда? Шәрык клубы ул көрәш шикелле үк. Көрәшне мин әйткәндә инде мәктәпкә битәм, шулай бит, школа жизни, көрәш мәктәбе, тормыш мәктәбе. Шундый ук көрәш шикелле үк тормыш мәктәбе булды. 2007 елда мен 17 яшьтә шушы клубка килеп эләктем. Татар яшьләр клубы, инде аның бер сүрелгән вакыты. Клубның тарихына килгәндә, ул 1908 елда оешкан клуб. Анда безнең сәйяр театр труппалары оешкан. Анда Фатих Әмирханнар, Тукайлар йөргән, оештыручылар түгел, менә шунда катнашып йөргән клуб. Инде ул клуб шушы 100 еллыкта туктый башланып, туктап, шулай итеп эшләп килде. Һәм Аллага шөкер, менә минем Казанга килгән чорда клубның яңадан күтәрелеп эшләп килгән чагына туры килдек. Һәм инде аның тагын да яхшырак эшләвенә үзебезнең көчебезне керттек. Әйтергә кирәк, инде хәзер ул клуб тагын туктап тора. Без татар яшьләре шушында Казан ортасында бер бинада җыелып, аралашып, фикерләшеп, инде һәрберебездәге аралашуга мохтаҗ, чөнки авылдан килгән. Авылдагы аралашу бит Казанда ул юк. Татар мөхите инде авылдагыча теләгәнчә түгел, шулай бит. Без үзебезне берләштереп, без беребез белән аңлашып, киңәшләшеп, бер-беребезнең үсешенә ярдәм итә алдык. Инде Шәрык клубына килеп эләгүемнең бер сәбәпчесе сәнгать булгандыр. Кичкенәдән сәхнәдә булырга туры килде. Инде сәхнәдә булырга туры килде. Сәнгать дип катырак булырга мөмкин, чөнки мин җырламадым, мин биемәдем, алып бардым. Әлбәттә, көрәш белән сәнгать алар һәр вакытта да янәшә. Инде үзең җитәкләгән, син шулай безгә халыкка күрсәткән, халык аны тансык әйбер кебек эләктереп алган манзара. Ул бит үзедәген сәнгать белән көрәшнең бергә берләшүе. Шулай бит. Шуннан да Азат, менә берничә җегет җыелышып, фикер алышып башланган эшебез Аллага шөкер бүгенге көндә инде зур масштаблы проектка әйләнеп китте. Һәм ул халык мәхәббәтен дә яулады дип әйтергә кирәк. Айдар, мин бу очракта әз генә Шәрык клубы белән параллель уздырырым. Нәрсә дип? Чөнки Шәрык клубында да ул яшьләрнең үзләре теләп җыелган, үзләренең төрле проектларын сөйләгән, бер-берсен ярдәмләштереп, бер-берсе белән берләшеп башланган эш. Мин шул Шәрык клубында күрдем, ничек халыкның көчле була алуын, ифтар мәҗлесләре уздырып. Инде беләбез бит, Стив Джобс үзенең зур корпорациясын гаражда башлаган, шулай бит, Илон Маск нишет башлаганын. Бу манзара да шулай. Монда ниндидер акча эшләү мөнәсәбәте дә юк. Монда ничектер үзеңне күрсәтү дә юк. Нәкъ менә халыкка ниндидер бер җәмгыятькә файда китерү юнәлешендә эшләнеп башланган эш. Һәм моны безнең Аллага шөкер җитәкчеләребезнең берсе, көрәшне яраткан, үзе дә көрәшче булган Хәлил Хәмитович Шәйхетдинов хуплады һәм ул безгә ярдәм кулы сузды. Һәм бүгенге көндә без бергәләшеп сезнең белән шушы проектны тамашачыларга танытабыз һәм иң элек көрәшебезне саклап калуда да без зур эш алып барабыз дип уйлыйм. Әлбәттә, чөнки без бит инде аны ясадык, экспериментальный площадка, шулай бит. Ул җыр ягыннан да, үзенең форматы буенча да һәм көрәшнең кагыйдәләре буенча да инде безнең сер түгел, хәзерге вакытта көрәш дөньясында экспериментлар, көрәшнең кагыйдәләрен төрлечә үзгәртеп, яраклаштыру дигән нәрсә бар, шулай бит. Без монда да үзебезнең инде фикеребезне әйтә алдык һәм шул фикер белән көрәш була ала икәнен, көрәшнең кызыклы була ала икәнен күрсәтә алдык. Моны бит көрәшчеләр дә, моны тамашачылар да безгә бәясен бирде. Азат, әлбәттә, ул зур проект булып формалашты безнең, ләкин аның шишмә башында нәрсә иде? Җиңне сызганып 6нчы яртыда келәм җуу дисеңме? Әле синең дә үзеңдә баш хөкемдар буларак күп кенә фикерләрең истә калгандыр әле. Инде ул 6нчы яртыны әйтергә кирәк, ул иртәнге 6нчы ярты, шулай бит. Инде иртәнге 8дә без кәчтем чалбар киеп басып торырга тиеш идек. Әлбәттә, бу моментлар безне берләштерә, татулаштыра, әлбәттә, көчлелегебезне күрсәтә. Аллага шөкер, без бөтен матыны 3 сәгать эчендә гөлт итеп чистартып, тамашачылар каршына мотор итеп бастырып куйдык, чистартып яткырып куйдык. Азат, син менә 2 ел дәврендә безнең баш хөкемдарыбызда булдың. Үзең нинди яктан тагын киңәшләр кертер идең? Әлбәттә, минем әйтәсе килгән сүз шул, ул бит инде көрәш баш хөкемдардан, көрәшчеләрдән генә тормый. Аның иң беренче
ул тамашачыдан тора, шулай бит. Көрәшкә тамашачылар күбрәк булсын илдә. Һәм безнең максат, һәм безнең инде эшләнергә тиешле эшебез шушы тамашачылар килерлек матур продукт ясарга. Продукт дибез, чөнки заманы шундый, шулай бит. Әлбәттә. Аны фикерләшеп, тамашачылар белән фикерен тыңлап, көрәшчеләрнең, хөкемдарларның фикерен тыңлап кына бер яхшы манзара ясарга була, чын дәрәҗәсендә манзара. Төрле безнең кагыйдәләр ягыннан төрле үзгәрешләр бар. Аны әлбәттә тагын да камилләштерергә кирәктер дип уйлыйм. Нестандарт яктан 2020 елда булды, бик матур, без читтән көрәшчеләр килде. Ул үзенә күрә ям бит, шулай бит, көрәшчеләргә бөтенләй тамашага ям исти. Алга таба да ул инде туктатмаска кирәктер дип уйлыйм. Шушы Яңалык эзләүдән курыкмаска кирәк дип саныйбыз. Яңалык эзләүдән курыкмаска кирәк. Һәм ул гомумән дә яңалык эзләү площадкасы булырга тиеш. Бу яңалык эзләү мәйданы булырга тиеш. Кешегә, көрәшчеләргә, тамашачыга, хөкемдарларга һәрберебез дә үзебезнең яңалыкны эзли. Көрәшче, чит көрәшчеләр белән көрәшә. Хөкемдарлар инде төрле кагыйдәләрне карый, ничек чыкканын. Тамашачы инде ул, артистлар да, көрәшчеләр дә, ул менә тамашачыга зрелищный матур продукт кирәк, шулай бит. Әлбәттә, киләсе елларга да без инде яңалык буенча бергә уртаклашып, бергә фикерләшеп, әле эзләрбез. Яңа кызыклы фикерләр, үзебезнең позициябызны, тырышыбызны күрсәтербез. Нәрсә турында уйлыйбыз, нәрсә турында хыялланабыз, алар барысы да инде сәхнәдә һәм шушы манзара проектында чагылыш табыр дип уйлыйбыз. Җырчылар мәсьәләсенә килгәндә дә үзең игътибар иткәнсеңдер, Азат. Элек без яшь җырчыларны тамашачыларга тәкъдим итәдек, хәзер инде безнең дәүләт күләмендә танылган җырчыларыбыз, Салават Фатхетдиновлар килү. Бу инде шулай ук проектка ышаныч белдерү дигәнне аңлата. Әлбәттә, бу тагын бер кат безнең төп әйтәсе килгән сүзне ассызыклый, халык чын күңелдән үзе җыела икән, танылган көрәшчеләр булган җирдә, дөнья күләм танылган үзебезнең җырчыларыбыз сәхнәгә чыгып җырлыйлар икән, тамашачыбызга иң матур үрнәкләрне күрсәтәләр икән, бу инде зур җиңү. Азат, әйдә, чыннан да синең белән тамашачылар белән бу уртак хезмәтебезнең бер җимеше булган һәм шул тамашада катнашкан безнең улпат җырчыбыз Салават абый Зәкиевичне тыңлап узыйк.
Миңа язмағаш, мен сиңа язмағаш, жалғыз қалған сандуғаштай ауыр бірге болмағаш. Жалғыз қалған сандуғаштай ауыр бірге болмағаш. Рахмат Яусын. Hörmətli tamaşaçılarımız, əngəməmizni davam etəbiz. Salavat abinin bik motor jırın tınlauыздық. Шоңа күрә безнең утыруыбызда юктан гына шундый матур табигать кычагында түгел. Без табигать балалары җирдә көрәшеп үскән, җирнең тәмен, ямын күргән егетләр. Азат җитәкчелек эшенә дә җитәкче булып формалаша, синең шушы сәнгать, спорт юнәлешен чиктер бер ныклы багана булып ярдәм иттеме? Әйе, көрәшнең алдында әйтеп киткән идек, тапшыруның алдында көрәш инде ул тормыш мәктәбе дип шулай бит. Көрәш бөтен кешеләргә дәгән бер кагыйданы өйрәтә, җиңергә. Җиңергә өйрәнү өчен җиңелә белергә кирәк. Җиңеп булмый җиңелмичә. Күп тапкыр җиңелмичә. Инде җиңелә, шунда эчтә уяна бер көч, нишләп мин җиңеләм дигән. Нишләп яхшырак була алмыйм дигән. Инде шушы хис алып бара бит. Мин кичкенәдән көрәш белән бергә инде хөкемдар буларак та, көрәш ярышларын оештыру буларак та беренче кирип киттем һәм үземнең беренче җитәкчелек оештыру аламнарын шушы көрәштә ясадым. Аннан соң инде Акбарс көрәш сараенда эшләү, тагын шушы ярышлар оештыру, инде сборлар ясау, команда туплау, әлбәттә бу алга таба менә минем хәзерге көнгә үзенең изен салгандыр, һичшиксез. Синең социаль челтәрдәге битләреңне дә карап барам. Анда син балаларыңа да игътибар итәсең. Һәм иң элек син милли традицияларыбызны саклап калуга гаиләң белән бергә көч куясың. Менә мин шуңа игътибар иттем. Без үзебезнең гаиләбездә дә халкыбызның гореф-гадәтләрен сакларга тырышабыз. Минем тормыш иптәшем милли бизәкле сөлгеләр чигү белән шөгыльләнә. Инде үземнең дәгән чигүле сөлге дигәч ул бит көрәшченең дәгән хаялы үземнең иң зур бүләгем дип Күкмара районы Сабантуенда, авыл Сабантуенда алган, җиңүчегә бирә торган килен сөлгесен саныйм, чигелгән сөлге. Безнең Теләче якларында ул гореф-гадәт сакланып калмаган, Күкмара район авылларында сакланып калган. Азат сөлге дигәннән, менә безнең бит инде күркәм бәйрәмебез Сабантуй берникадәр дәрәҗәдә читкә хәзер тайпылды. Шушы төрле проблемалар килеп чыгу аркасында менә синең бу юнәлештә фикерләрең ничек? Безнең көрәшчеләр үзләренең формасын саклап кала аламы? Шөгыльләнә аламы? Һәм гомумән нәрсәгә илтергә мөмкин менә мондый зур ара, спорт ярышлары арасындагы бер арадашчы дип безнең Сабантуй. Хәзер ул юк. Булмаса нишлибез? Әлбәттә, безнең әле әйтергә кирәк, шушы бүгенге килеп туган вазгыять Данил Галиев кебек зур турнирларыбызны да Читкә алып куйды. Аннан соң Әлмәттә була торган стенка на стенку ярышындагы читкә алып куйды. Бу инде безнең теге ел әйләнәсендә календарда көрәшчеләрнең үзләрен формалап тоту өчен кирәкле ярышлар иде, шулай бит. Мин уйлыйм инде безнең җәмгыятебездә, безнең гомумән дөньябыздагы шушы сынауларны узгач бүтән төрле булыр дип, һәм көрәшне дәгән бүтән төрле көчлерәк итеп, чынрак итеп күрәсе килә. Инде кызганычка каршы шушы 1-2 ай эчендә тренировкаларны туктатып торырга туры килде күп көрәшчеләргә. Хәзер инде Алла бирсә, Сабантуйлар булыр дип үмитләнәбез. Инде Сабантуйлар буласы булгач, хәзер вазгыять яхшырып килә. Көрәшчеләр инде кыска арада формага киерләр. Инде күп еллар буе ял итмәгән ялларын иткәннәрдер. Ял иткәч инде ул көрәшергә тәмлерәк тә, кеше сусаган була көрәшкә. Айдар, миңа калса, вакыт төзәтер тамашачыларга телим саулык, сәламәтлек, тынычлык телим. Әле күптән түгел генә зур итеп безнең бөек җиңү, безнең 75 еллык юбилейны бәйрәм итеп уздык. Күкләребез тыныч булсын, безнең бабаларыбыз күргән ул вәхшәтне күргә язмасын. Һәрвакыт бердәм булыйк, һәрвакыт аралашып яшик. Күрше белән күрше аралашсын, кеше белән кешенең мөгамәләсе яхшы булсын. Шул вакытта инде без менә бернинди җилләрдә йыкмас. Шул вакытта инде без нык булырбыз, нигезебез ныклы булыр. Минем шуны телисем килә тамашачыларга. Азат, безгә килеп фикерләрең белән уртаклашкан өчен, файдалы һәм шул ук вакытта тамашачыларга үрнәк булырдай фикерләр әйткәнең өчен чын күңелдән рәхмәт. Исән-имин бул. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Данлы мәйдан яшәсен. Көрәшебез яшәсен, халкыбыз яшәсен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз бүгенгә шуның белән тәмам.
Без сезне киләсе очрашуларда көтеп калабыз. Сау булыгыз.